Татар лигасының алып барышысы Руслан Харисов. Оп. Өтіңіз. Рәхмәт исәнмісіз. Қайырлы кеш, қайырлы достар. Қайырлы кеш, исәнмісіз. Әйдәгіз, олқышлар күшлірек. Әйе, достар, баршағызны да Шояннар һәм Тапқырлар клубының ширек финалларында көрерге бик шот. Һәм инде сүз күп әйтмеші, әйдәгіз, біз ойынны башлап жибәрәбез. Киттік. Һәм инде иң баштан оештыручыларга зур рәхмәт әйтергә кирәк. Әлбәттә, Татар лигасының, ягъни ШТКның оештыручылары. Татарстан Республикасы Яшьләр эшләре һәм спорт министрлыгы. Монда алкышлары бирергә була. Шулай ук Татарстан Республикасы Шояннар һәм Тапкырлар клубы. Татар Продакшн иҗат берләшмәсе. Һәм инде әлбәттә бөтен дөнья яшьләр форумы. Достар, котлыйм барыгызны да, чөнки бүген сез бер генә билет алдыгыз, уен икәү була. Шулай ул бик кызык шундый тәкъдим, ике уен, бер билет. Һәр уенда икешәр бәйге була, сәламләү бәйгесе һәм музыкаль биатлон. Сезнең каршыгызда беренче уендагы катнашкан командалар, әйдәгез аларны тагын бер тапкыр алкышлап каршы алабыз. Хәзер мин аларны сезнең белән таныштырам. Беренче уенда катнашалар. Казан Федераль университеты Йорчаллы институтыннан BBK КВН командасы. Виталий Гайнулович Тимирясов исемендәге Казан инновацияләр университеты Арыш мае КВН командасы. Буа шәһәреннән кунаклар Шүпрә КВН командасы. Әлмәт дәүләт муниципаль хезмәт институты Әдемхи КВН командасы. Һәм Казан Федераль университетынан филология һәм мәдәният ара багланышлар институты Татар Тим КВН командасы. Командалар белән танышып үттек. Әйдәгез, тагын бер команда белән танышабыз. Ул да булса жюри әгъзалары командасы. Бүген безнең жюридә Татар лигасының әнисе, безнең символыбыз Фәридә Якуб кызы Таштабанова. Безнең дустыбыз, Татар лигасының дусты, автор, башкаручы Илнас Сафиуллин. Хәзинә тур компаниясына нигез салучы Сиразиддинов Камил. Татар радиосының баш мөхәррире Айваз Садыров. Беренче татар блогеры, татар малай, шундый аның ник Инстаграмда Ринат Галиәхмәтов. Бөтен дөнья татар яшьләре форумы рәисе Тәбрис Яруллин. Татар КВН лигасының җитәкчесе, Татар Продакшн иҗат берләшмәсенең генераль директоры һәм жюри рәисе Рамил Агдеев. Шулай ук, дуслар, шулай ук таныштырырга кирәк. Бүген кунакта Татарстан Республикасы Яшьләр һәм спорт министрлыгының балалар һәм яшьләр оешмалары бүлегенең әйдәп баручы консультанты Кайл Елена Сергей кызы. Ярый, бугай дуслар, барысы белән дә таныштык, башларга да мөмкин. Шуңа күрә КВН йолалары буенча командалар без булдырабыз. Рәхмәт командалары, беренче бәйгегә әзерләнәләр һәм командаларны сәхнә артына озатабыз. Командалар әзерләнә, шуңа күрә мин тиз генә партнерларга рәхмәт укып чыгам, дуслар. Безнең генераль партнерыбыз Хәзинә тур. Сез ял итә беләсезме? Әйе, шәп.
Хазина турга мөрәҗәгать итегез. Татарстанда, Башкортстанда, Россия ва дөнья киңлегендә Хазина тур сезнең белән булыр. Hazinatur.rf сайтында тулырак мәгълүмат. Күргәнегезчә, беренче команда әзер. Әйдәгез әле дуслар, аларны беләсезме? Беренче командага авыррак, чөнки әле зал әзерләнмәгән, җылынмаган дип әйтергә була. Шуңа күрә әйдәгез әле аларны көчле алкышлар белән каршы алабыз. Беренче уенны һәм концертны ачып җибәрә кунаклар Яршаллыдан BBK КВН командасы. Хәерле кич Казан. Сезнең алдыгызда Яршаллыдан BBK КВН командасы. Сәлам! Так, егетләр, акыйты Гараева Екатерина. Кем? Ну теге, әнисе Марҗа, әтисе татар. Кем? Теге инде бәҗне дуңгыз ите белән пешерә торган. Танымыйм. Теге инде ашта хәйр урынына ширкәү шәме тарата. Малайлар, гафу итегез. Катя, син тагын соңга калдыңмы ни? Әйе. Илшат, нәрсә булды? Миңа кыз беренче тапкыр әйе дип әйтте. Так, тур! Бүген ширек финал, ятырга урын түгел. BBK КВН командасы, киттек! Сәлам Казан! Онытмадыгызмы әле мине? Мин теге гади авылы егете. Исәмсез. Күз алдына китерегез. Гаиләдә булган хәл. Бу туры миңа Илдар, син диягә ошагансың диде. Моторым син нәрсә? Тыкы. Һәм бөкрәймә. Сез беләсезме, ни өчен минем чәчләрем шундый йомшак, матур? Чөнки мин аларны кер сабыны белән юам. Һәр беребезнең бәләкәй чакта чанадан төшеп калганы бар. Улым син кая? Мен монда. Әтигән кая? Шамил! Мин монда. Әмишәрләр сабан туйга җыйган сөлгеләрен киредән җиңеп алалар. Бик хәйләкәр сөяркә. Син нәрсә ишетмисеңме соң? Теге якта нәрсәдер шакылдай. Бар әле чыгып кара. Мин шул кадәр татарай бит менә. Хәтта лимонадны сөт белән болгатып эчәм. Күз алдына китерегез, әбиләр сөйләшүе. Фәйрүзә менә исеңдәме? 491 Әй. сериядә 58 минутта Педро Ирнанска үтерәп дип кычкырган иде. Эй, ничек исә унасын истә инде. 905 серия Падр белән куелды. Жиксең, тошканда иштең бармы? Әйе. Оğlum тапкансың берер кеше минем хәтерем юк бит инде. Бар әле моннан. Бар, Джастин, бар. Ой, Ильфир исемен онытты. Бар. Беләсезме ни өчен минем бөтен төшләрем дә бар? Чөнки мин бәләкәй чакта әби белән йокламадым. Татар биюе бигәндә биючы белән кемдер идарә итә сыман. Син бии торган кешеләрне күрәсең. Син уйлыйсың, аларның татар бию күрәсе килә. Үзеңне текә икәнен күрсәт. Син заложник. Синең сул аягың юк, оң аягың юк. Сул аягың юк, оң аягың юк. Синең кинәт кенә утырасың килә. Син Рәсәй җыелма командасының футболисты.
Синең башың авырта, һәм син кызны кочаклап өйгә кайтасың. Юлны оныттың. Салават Фатхетдинов сыман җырны бетер. Hey! Кадерле дуслар, менә тиздән кыш әйме һәм кышкы сессия башлана. Мин аннан курып куйым. Миңа автомат бирәләр. Бәлки куялар? Юк, бирәләр. Чөнки мине армияга алып китәләр. BBK КВН командасы, рәхмәт. BBK КВН командасы Казан федераль университетінің Яршаллы институты директоры Ганиев Махмуд Маскут улына рәхмәтен белдерә. Шулай ук Шаяннар һәм тапкырлар клубы Татарстанның Шаяннар һәм тапкырлар клубы Татарстан Республикасының яшьләр эшләре һәм спорт министрлыгына даими ярдәм өчен рәхмәтен белдерә. Дәвам итәбез дуслар, киләсе команда Арыш майы дип атала. Әйдәгез әле аларны көчле алкышлап каршы алабыз. Арыш майы. Каршы алыгыз сезнең каршыда Арыш майы командасы тора. Ярым финалга үтәргә телибез. Шуңа күрә дуслар без башлыйбыз. Исәнмесез оба! Акбар сәлам! Команда? Так, мен Арыш майы кибетінің охраннигі. Мында беркем дә юк. Ладайса киттім мен. Оппа! Нежданшикмы? Хайырлы кеш, сізнің алдығызда үлкен охранник пупс. Так, сіз неге күлесіз, Синең бүксәң бит бар. Дуслар, мен бугай аңладым. Кем искергән ризыкларны орлый. Хазыр менә инде без преступленияны ашабыз. Так, исем фамилия. Рамиль Хабипов. Син аларны күрдеңме? Кемне? Үзеңнең хромосомнары. Райнур, син нигә пятерочканың жилеткасын кидең? Так, минем бит бу шабашка. Шулай булса гына ул. Ладно, сез башлагыз, мен киттем шабашкага. Алайса дуслар, әйдәгез алга! Хоба! Иратлар ул гел ират булып кала. Әйдәгез әле карап китик. Әти улы белән сөйләшә. Әти, мин кичә шундый матур кыз белән таныштым. Бәлки ничек әнигә әйтергә белмим. Улым, әйтеп тормас син аны. Ничек соң ул? Әтиңдә әйтмисең дә әйтмә. Каралы. 42-нче этажда яши торган малай. Әни! Әни! Әу, Әни, топны ыргыт әле. хәзер. Әни, сызгырма инде, топны ыргыт дим. Комплиментларга оста егет. Нинди матур аяклар. Синең дә матур, Ой, братан. рәхмәт, братан. Авылда булган хәл. Райнур, ни булды синең белән? Син бит күптән тракторист булып эшләмисең? Рафис, мин тракторист, мин токсокта койдым, монда мин том. Дигәндә. Әби онукның исемен онытты, ләкин югалып калмады. Марат? Юк. Мансур? Юк. Илсур? Юк. Братан, әйдә китик, ашарга пеште. Әйдәгез әле карап китик, экзаменда булган хәл.
Так, Софиулин, бірінші сұрау сиңа. Қайсы елда Ғабдулла Тукай туды? 900. Yok. 1500. Yok. 5000. Oo, şundan başlarga kelayik. Ой, қарағыз әлемін арға не дейма тұр пиджак киген. Так, ауызың ұйып. Сенің билетің бар ма? Нендей билет? Такты мен мұнда КВН-да охранник болып ішлейм. Сәлем. Так, әйе? Райнур, сен нәрсе қызық топтың анда? Міне өзің қара. Сен жетейін тұрадың өкітікларға. Сен бит битор үскіда әшләген едің. Болды, достар, болды. Міне мен ішләдім, міне сіз ішләгәсіз міне осы пятерочкалар үшін. Ну, ярый, достар. Сіздің қаршыда арышмайы командасы шығыш жасады, рәхмәт, достар. Арыш майы КВН командасы үзенең рәхмәтен Тимирясов Виталий Гайнулла улы исемендәге Казан инновациялар университеты ректоры Тимирясова Осия Виталий кызына, шулай ук Каширская Елена Валерий кызына һәм костюмнар өчен Адонис фабрикасына белдерә. Без дә алкышлыйбыз, әлбәттә, рәхмәт әйтәбез. Дәвам итәбез партнерлар турында. Студпроф РФ, яшьләр яңалыклары медиа порталы studprof.rf, Яршаллы Республика Россия яшьләреннән иң якты мизгелләрен саклыйбыз. studprof.rf, вакыйгаларны безнең белән күзәт. Тагын бер партнер Казанда кайда ял итәргә, ничек күңелле вакыт үткәрергә без беләбез. Выбирай журналында Казанның күңел ачу урыннары һәм аның мәдәни тормышы турында мәгълүмат тупланган. Бары тик якты мизгелләр һәм кирәкле сайтлар. Миңа фон куйсагыз да бик шәп булыр иде. Рәхмәт, салават. Ярый, дуслар, дәвам итәбез. Киләсе команда Шүпрә командасы Буадан. Кая безнең Буадан җанатарлар? Әйдәгез, уянабыз, дуслар, уянабыз. Буадан килгән команда Шүпрә дип атала ул. Әйдәгез, каршы алабыз. Исән Акбарс. Сәхнәдә Буа командасы. Каршы алыгыз безне. Буадан булгач безгә мишәрләр дип йөртәләр. Бүген без бу стереотипны җимерергә уйладык. Ә менә инде Буа кая урнашкан дип уйласагыз, күргәнегезчә, Татарстан картасы куянга ашаган. Менә монда Актаныш нидер иснәнә, колаклары әгәрҗә, иң йомшак җирендә Буа урнашкан. Ә менә Буа? Буа, ну тагы ничек аңлатыйк инде? Рәзилә, бу бит КВН. КВНда җыр белән аңлатып була. Рыжий егет дөресен әйтә. Вообще-то мин хатын кыз. Егетләр, аның белән битәмен чага бармыйбыз. Кызлар, киттек. Biz de tatlı kaymağı. Doğru sözlük ingölle. Bütün jirde tanıyorlar, delepsin matur şiver. Kunak şunu salgadı, neytir yine biz kazı. Qaydan biz? Нәрсә сөйлисең соң ул? Артына катрак эләккән ахырсы. Есир мәскер мана күрмастыры. Бөгүндә сирем деберле. Хөрмәтле тамашачылар, бу безнең Чуаш кызы Оксана. Әйдәгез кул чабый галанарга. Рәзилә, әйдә тәрҗемә ит. Братан, давай. Есир белмәстәре, США Дональд Трамп шәндерне. Бүгенге уенда біз жеңергә тиеш. Ашендеренен Хиллари Клинтон. Атутарадыр Барак Обама бек. Оксана, бу сүзне сәхнә итәргә ярамый. Менә шулай яшәп ятабыз инде. Татар Чуаш мишәр. В общем, полный анекдот. Киттек.
Ул чатында булган хәл. Salkın. Жылыта екен bu. Oh, клиент. Ey do'stim, tugunda undan so'ng sotmanglar. Tag'amurni bering menga. Hemen, пожалуйста. Ha, rahmat, ketdim. Aha, biznes gitti. Көз алдына китерегез. Безнең Аксалы диетага утырды. Холодильникта нәрсе бар екен? Ой, пироженка. Юк, мин ашамым. Мин иснәп кенә карыйм. Көз алдына китерегез. Герасим өйләнгән. Кайчан синең зарплатыңны күрермен мин? Миңа шуба кирәк, машина кирәк, кеше кебек чит илендә ял итәсем килә, ә минем тырнакларым да ясалмаган. Ә без бу күлдә нәрсә эшлибез? Тухырха бурдигунда? Нәрсе булды? Прикольно. Biz чыгышыбызның ахырында Хәерле кич исәннәрмесез баршагызга да. Мен сезне барыгызга да сагынып беттем, дуслар. Роберт һәм Тумба бер ел күрешмәделәр. Тумба дип уйлап куйды Роберт. Юмба дип уйлап куйды Руслан. Сакаллы сабый дип уйлады Роберт. Сакалсыз карт дип уйлап куйды Руслан. Что за фигня дип уйлап куйды Рамил Агдеев. Бу фигня түгел, бу татар лигасының алып баручысы дип җавап кайтарды Роберт. Ты чё в натуре? Диде Руслан. Татарча сөйләш дип уйлап куйды Роберт. Мин татарча нормально разговариваю, подумал Руслан. Бу безнең сугыш түгел дип уйлап куйды команда. Нәрсә? Дип сорады командадан Роберт. Бә дип уйлап куйды команда. Җәмәгать, булды җитте, но проблемаларыгыз бар икән, әмма үзегез чишегез. Сөйләштекме? Ничек табарга сез мине беләсез? Ничек табарга? Татар радиосының реклама бүлеге телефоны 567 1050. Айваздан сорарсыз. Хөрмәтле тамашачы, без бу татар лигасына эләгүебезгә бик нык шатбыз. ШТК миңа яңа дуслар бирде. ШТК булмаса, мин дәресләрдән дә кача алмас идем. Ә мин бәйләдем. Нәрсә? ШТК беләнме? ШТК бәйләдем. Кызганычка каршы кыскарак килеп чыкты. Ләкин безнең ярым финалга кадәр әле вакытыбыз бар. Чыгышыбызның ахырында шушындый чуаш шагыйрьнең сүзләре белән бетерәсебез килә. Әйдә миннән чыгыбыз, чык! Эх, чун, яш чун, вери юн, хери юн, утмыл десле удым бурда, тагыр десле тажым бур. Мин дә сине яратам, Оксана. Буа КВН командасы. Рәхмәт! Чүпрә КВН командасы Буа муниципаль хакимият башлыгы Айзатулов Азат Касым улына, мәдәният бүлеге җитәкчесе Гайфуллин Мөдәрис Идрис улына, мәдәни үзәк җитәкчесе Валиев Раил Җәгъфәр улына, ял үзәге җитәкчесе Талипов Илнар Рамазан улына рәхмәтләрен белдерә.
Biz de инде әлбәттә алкышлыйбыз. Безнең иганәчебез Фан 24 Казан шәһәренең күңел ачу үзәге. Бер түбә астында 30дан артык күңел ачу чарасы. Боулинг, бильярд, автодром, караоке, клублар, 5D кинотеатры һәм башкалар. Тәүлегенә 24 сәгать буена сезнең өчен ишекләр ачык. Бары тик керү өчен генә түләргә кирәк. Тулырак мәгълүмат fan24.ru сайтында. Biz devam итәбез, дуслар. Киләсе команда шулай ук кунакта. Әлмәттән килгәннәр. Әйдәгез аларны шулай ук алкышлар белән каршы алабыз. Әдемхи КВН командасы. Әлмәт шәһәре. Хәерле кич, Казан. Сезнең каршыгызда Әдемхи КВН командасы. Сез безне бай һәм әрсез дип уйлыйсызмы? Әйе, нәкъ шулай, нищебродлар. Без шундый текә команда. Хәтта без ширек финалга да күбәеп килдек. Ничек инде күбәеп? Саңа бит Алина тазарган. Уен алдыннан безгә ректор җиңмәсәгез, кире Әлмәткә кайтып та тормагыз диде. Юк, Казанда калабыз. Тынычлан әле, Алина. Кызлар, кайгырмагыз. Беләсез бит инде, жюрida үзебезнең кеше утыра. Мин уен алдында килдем дә аңа конверт бирдем. Ул нәрсә диде? Рәхмәт. Әдемхи КВН командасы, башлыйбыз. Мин бәләкәй түгел, просто бүген залда салкын. Институтта булган хәл. Дәвам итәбез. Габдрахманов, бу вейпыңны тагын тартсам нишләтәм дидем мин сине. Альбина Альбертовна, бу витингалятор иде аның. Гадәттә кызлар апаларының киемнәрен киеп бетерәләр, ә мин сеңлемнекен киям. Дуслар белән кичеш тору. Аерылмагыз, аерылмагыз, булса да сәбәпләре. Канатларына Дуслар, мин Wi-Fi-ның паролен таптым. Мин сөйләшә башлагач, минем янга тычканнар җыела башлыйлар. Егет кызның өендә кунакта. Матурым, менә бу минем садиктан фотосурәт, мине таба аласыңмы? Эй, җиңел инде. Менә бу син. Бу бит малай. Малай? Менә бу син. Монсы да малай. Монсы син? Безнең группада бары тик 3 кенә малай иде. Ничек 3, менә 4-нчесе? Менә монсы мин. Bütün балаларны кәбестәдә табалар. Ә мине кәбестә орлыгында таптылар. Күз алдыгызга китерегез. Бәхетсез маньяк. Җиңел була дип уйладыңмыни син? Безнең якта инглиз телен өйрәнәләр. Ә хәзер күз алдыгызга китерегез. Америкада татар теле дәресе. Hello, children. Исәнмесез. Исәнмесез. Today's new word is tubeteka. What is tubeteka? Okay. Snap back. Yo, snap back. And the tubeteka. Tubeteka. Yes. New word is halal. What is halal? Okay. Pig. No pig, no pig. No. Sheep, man, sheep. Yes. Oh, sheep. Yummy sheep, halal. Halal.
Mother. Chief. Father. Жизни. What is his name? Okay. Жизни. Okay. Baragızda beach. What? Beach. Yeah, bitch. Ахырда нәрсә әйтәсе килә? Бүген залда безнең бик кадерле җанатарларыбыз бар. Рамил Агдеев, Фарида Якуповна, Илназ Софиуллин, Айваз Садыров, Камил Саразитдинов, Табрис Яруллин. Ник татар малайын әйтмәдең? Мин бит кадерле дидем. Ә ул алтын. Сезнең каршыда Әдемхи КВН командасы булды. Әлмәттән зур мәхәббәт белән. Әлмәт дәүләт муниципаль хезмәт институты ректоры Салахов Ильяс Рахимҗан улына рәхмәт. Шулай ук Әлмәт хакимият берлегенә һәм Нефтегазстрой профсоюз башлыгы Шарапов Мансур Мукаддис улына һәм Татар лигасының редакторларына бик зур рәхмәтләрен белдерә Әдемхи командасы. Дәвам итәбез дуслар, безнең тагын бер партнерыбыз чын татарлар өчен Абау яшьләр бренд киеме. Абау бренд дизайнерлары милли татар гореф-гадәтләрен заманча яшьләр киеме белән берләштерә. Ә инде өчпочмак сурәтләнгән толстовка хәтта безнең республика президенты Рөстәм Миңнеханов һәм татар эстрадасы йолдызлары күңеленә хуш килде. Меңләгән кеше безне креатив һәм сыйфат өчен сайлый. Абау үзебезнеке яхшырак. Монда киенүчеләр таң калган, чөнки бренд Made in Татарстан. Менә шундый слоган аларның. Дәвам итәбез дуслар, рәхмәт. Рәхмәт. Дәвам итәбез һәм инде беренче уенның беренче бәйгесен, сәламләү бәйгесен тәмамлый Татар Team КВН командасы. Каршы алабыз. Безгә бу КВН өчен беркем дә түләми. Тик сәхнә түрендә Татар Team тагын чыгыш ясый. Наверное, потому что безгә деканат куш-кушты. Билет бәясе 2 сум. Ә безгә буш-буш-бушка. О, нихаят, ширек финалда ширек йөзләр. Бер ширегән бәрәңге бөтен капчыкны ширетә инде ул. Бер пышрак сыер бөтен көтүне боза. Бер капчык шикәр, тоз. Гомумән Ришат синең кызың да юк. Бар. Аңа 3 яшь. Кичкенә генә Фәйрүзә. Мин аның өчен алимент түлим. Мискенкәем. Ой, рәхмәт яусын. Менә Йылдыз, син бер үгез, бер үзең генә булышасың. Бәк Ришат, җәҗә кызлар ачуланмагыз аңа. Ул бит сабан туйда катнаша. Аннан әтәшкә менәләр. Ләйсән, син Хәния Фәрхинең фанаткасымы әллә? Юк, нигә? Әлдермешләр исләре килә. Ой, шундый кызык. Ришат, синең борын рентгены килде. Әле бу беренчелеше генә. Нишләтимсең аны? Маңганы сөртерсең белмим. Татар Team КВН командасы киттекме? Киттек! Кызалыгызга китерегез. КВНщикны гаиләдә нәкъ менә шулай каршы алалар. Әни, мин кайттым, без җиңдек. Каһәр сука малай, син берәр качан эш табасыңмы, юкмы? Дәвам итәбез, безнең киләсе миниатюра Йылдыз. Киләм дә. Рашкына, Ришат.
Көз алдыға кетіріңіз бірінші татар ышаныш телефоны. Алло? Alo sen misiniz? Benim ulesim kile. Туасың да қалмаған. Алло? Alo, ben üç pişmak pişirgen idim. O benim küydü hem jandı. Құлларың дұрыс жерден өспегеш пішіресің де қалмаған. Алло? Alo, menden irem kite. Ол миңа киде. Oy yarayla bizge bir kimde şoltıratmayı mı? Әйе шол, мен жауап берерге орыдым мен дейді, ұшынабыз. Eyde. Alo. Так, жітті, тынышланыңыз. Бұшлай бейіп жүресіз мұнда. Мен сізге іш таптым бейді. Мына тизден яңа ел корпоративлар. Мен қыш бабайым, Шулпан қор қызы. Әмин. Сен қор бабай. Сен бұрының кешірге ашаған. Ну кеше салат ошаған еді менде шуннан. Сың бұлғалы енді, бұлғалы. Гілия, мына сен шыршы. Ник шыршы. Сың шыршы, сені егітің армияда сағынып қытты ел бойы. Ләйсән, сен қопшық. Нәрсеге? Сенің ішіңе 40 килограмм бәрәңгі сыямысың түгіні? Әйтірген ұтқанмы сен бет бош мейренгені келді, міне. Сен қыш бабай ма? Сен максимум оның таяғы. Мен қыш бабайын тылсымлы алтын таяғы мен. Алтынының да пробысы берекей. Так, ярар, мен кетем. Но мен қыш бабай боларақ сізге бір бөлек қолдырдым. Достар, біздің татар эстрадасы жырлары шет ел фильмларына саундтрек боларақ бек яқшы туры келе. Иқтибар экранға. Şaşırtma benim için var tiksini var. Kolları kolda, gözleri gözde. Ağla, şehirden dayırga. Ağla, tanışlık tabırga. Tutma karasam da kara koyma. Һәм соңыннан, достар, мына білесізме, бәхет сөзінде 5 хәреф, біздің командада 5 кіші. Жеңу сөзінде 4 хәреф. Ну, Йылдызда бек кішіге шамаған бетіңді. Ришат! Татар Тимкалың командасы, рахмет. Yazmışına beyle, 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 beyle. Yazmışına beyle, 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 beyle. Татар Тимкалың командасы рәхмәтен Казан Федераль университеты филология һәм мәдәният ара багланышлары институтының директоры Җамалетдинов Радиф Рифкат улына җиткерә. Сәләт проектлары җитәкчесе Татарстан Фәннәр академиясе академигы Казан Федераль университетының профессоры Сөлейманов Җәүдәт Шәүкәт улына. Бездә алкышлар бирәбез. Шулай ук Татарстан Республикасы яшьләренең Сәләт иҗтимагый фондына һәм Сәләт яшьләр үзәгенә шиксез рәхмәтебезне белдерәбез дип язалар егетләр, кызлар. Яны күтәрәбез дөнья. Әтияни танышыгыз бу Илдар. Без аның белән өйләнешергә җыенабыз. Ey, татар жігіті екеніз. Исәнмесіз? Минемчә, дуслар, алкышлар астыннан командаларны чакырырга мөмкин, име? Сәхнәгә, әйдәгез, дуслар. Командаларны сәхнәгә чакырабыз. Алкышлыйбыз, әлбәттә.
оралаша нәрсәдер турында. Ярый, дуслар, рәхмәт командаларга әлбәттә. Жюри әгъзалары сәламләү бәйгесе өчен үзләренең билгеләрен хәзер куя. Әзерме? Жюри әгъзалары әзерме? Максималь 5 балл. 5 балл куеп була. Әйдәгез, беренче команда, безнең беренче команда булды BBK. Ул башлады концертны. BBK. Билгеләр 4 5. Бер бишле, калганнары 4ле. Рәхмәт. Дәвам итәбез. Киләсе команда Орышмайы. 4. Барлык жюри әгъзалары 4 балл куйды. Киләсе команда Шүпрә, Буадан, Буа шәһәреннән. 4-5. 2 бишле, калганнары 4ле. Оннан соң Әлмәттән Әдемхи командасы чыгыш ясады. Барлык жюри әгъзалары да максималь 5ле куйды Әлмәткә. Һәм инде тәмамлады Татар Тим КВН командасы. Шулай ук максималь 5ле. Хәзер инде дуслар, без икенче бәйгегә күчәбез. Ул да булса музыкаль биатлон дип атала ул, дуслар. Димәк, һәр команда бер-бер артлы 2шәр кызык, мәзәкле, кызыклы җыр җырлый. Кыскача гына инде, әлбәттә. Жюри әгъзалары аралашып беренче команданы төшереп калдыра беренче кругтан соң. Яки штрафка җибәрә берничә команданы. Шулай итеп, ахырда бер генә команда кала. Һәм инде ахырда калган команда максималь 1 балл ала. 0,9, 0,8, ну шулай итеп командаларга баллар куела. Әзерме? Сез әзерме, дуслар? Әзер. Әйдәгез, музыкаль биатлонны башлап җибәрәбез. Беренче булып безнең укый BBK. Сәміз қадірлі достар. Әтәш сойрый, сандуғаштай, әтәш сойрый да сойрый. Ниндейдір жүлер фатирда, қозанда әтәш осырый. Абыйымның туған күні бүгін, ярар инде абый йылама. Қызың урыс болды, дуңғыз ите берді, сен аны ашадың, ва-ха-ха-ха! Рәхмәт, дәвам итәбез, Әдемхи. Хәерле кич, дуслар. Ул Казанда яшәргә хыяллана иде, ләкин Балташ базарында пакет сота иде. Кулларымда пычак, хәзер кызык булачак. Хәзер күрше Игорь мөселман булачак. Рәхмәт, Буа, Шүпрә командасы. Хәерле кич. Юк, татарча була ул көньяк. Күпме карасам да карап туймыйм, Миниханов инстаграмына. Анда почти бөтен яңалык бар, язылыгыз аның аккаунтына. Рәхмәт, Шүпрә, Орышмайы. Хәерле кич, дуслар. Әти Кадиров сыйтырга бара. Сау булыгыз, тиеннәрем. Безнең өйдә кайнар су юк, безнең өйдә кайнар су юк. Чишмәгә төшәм әле, юынып кайдам әле. Рәхмәт, Орышмайы, Татар Тим, дәвам итәбез. Галигә барам әле, Вәлигә барам әле. Исемнәре матур түгел, акчалары бар әле. Симез шаклар бар иде, киң урамнар тар иде. Рәхмәт, командалар. Шулай итеп 2шәр мәзәк укыдылар, 2шәр җыр дип әйтергә була. Жюри әгъзалары аралаша, уйлый. Кемне төшереп калдырабыз яки штраф ясыйбыз, дуслар. Берничә командага, әлбәттә, 2 командадан башлап. Әйдәгез, сез уйлаган вакытта мин тиз генә партнерга рәхмәт укыйм.
Яхшы кайф бездән башлана. Һәр иртәңне Уян Татар 7:00 агентлары белән башлап җибәр. Бүрләр белән бию тапшыруында Шаяру атлантларының пранк оталыгын тыңла. Гөлназ Сәфәрова белән халык мәхәббәтен яулаган хитларны музыкаль Каймак хит парадында ишет. Бу һәм тагы күп кенә кызыклы тапшырулар Татар радиосында. 105 FM дулкыннарында Instagram, официаль Instagram Татар радиосы дип атала һәм инде сайт tatarradio.ru. Суздым вакытны жюри әгъзалары. Әйе, безнең монда штрафной. Штраф, әйе, Да, дөрес. штрафной круг. Нинди командалар штрафка бара безнең? BBK, Арыш майы һәм Буа. BBK, Арыш майы. Әйдәгез, BBK башлыйбыз. Берәр мәзәк, димәк. Берәр җыр. Акушерның җыры. Кендегемне бәйлә, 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 бәйлә. Илназга бик ошады. Дәвам итәбез. Арыш, Буа. Шуп шиләген түккән идем, сәйер карап куйдылар. Шуп шиләге төбендә туй күлмәген таптылар. Рәхмәт, Буа. Арыш майы. Кичә сарайга кереп сыерны сауган идем. Бүген керергә шул миңа елмаеп куйды. Онытмаган, ул мине онытмаган. Буа, бик зур рәхмәт. Буа, рәхмәт. Димәк, 0,6 балл бугай. Ялгышмасам. Дәвам итәбез, дуслар, шулай ук 2шәр мәзәк, 2шәр җыр һәрбер командадан башлый BBK. Шкаф өстендәге полка күптәннән кызыктыра. Әти белән әни янда нидер яшереп тора. Әйдә, апайым, җилкәгә утыр әле. Әти ашкаш гөл сөенә, без дә сөеник әле. Минем дустым мулла, алхамдулилла. Рәхмәт. Дәвам итәбез. Азан укыды бугай бу егет. Әлмәт, Әдемхи. Мин авыл баласы, укуга тагын попуткада барасы. Елама, ярсыман, мин битик җырлый белмәгән кыз гына. Рәхмәт, Арыш майы. Син морячка, мин моряк, син рыбачка, мин рыбак, син мажушка, мин татарин, үткерми без никах. Децл үзенең җырын алда язган булса, ничек булыр иде? Сул аякта галуш 42, уң аякта галуш 46. Сез сорасагыз, ничек шулай булды? Кичә аштан соң галушлар буталды. Рәхмәт, Татар тим. Син минем янымда, һәм тагын 100 мең кеше. Иртәнге автобуста мин үләм пешеп. Син бит мине кызартасың, күңелемне кузгатасың. Кара аны кылыйм алай, карама миңа алай. Жюри әгъзалары, нәрсә әйтерсез? Кем төшеп кала яки тагын бер штрафка китә? Димәк, киләсе команда 0,7 баллар белән китә. Әлегә мин, әйдә. Кызганыч, Мөнир Ахмаевның яшь чагы белән саубуллашып торабыз. Зур рәхмәт. BBK, зур рәхмәт. Дәвам итәбез. Әлмәт, Әдемхи. Кыздыр. Күпме карасам да карап туймыйм, депутатның янган өенә. 33 сыер ул, Актанышта үтте, миссис Актаныш. Менә шулай. Рәхмәт, Арыш майы.
Бу кышка һәм модникларга багышлана. Поштанниклар кимим, штаннарны бөклим, шапкасыз йөрим. Каттым, мин каттым. Күрәсеңме син, япы-ялан аяк юлдан барам, авылда бит мин. Рәхмәт, Татар Тим. Своч сәгате, артты бит бәяләре. Базарға барып алыйм әле, ком сәгате. Ул ират була алмый, ул 8 мартта туган. Егетләр, кем 8 мартта туган? Кулларыгызны күтәрегез. Мин дә күтәрмәс идем. Нинди нәтиҗә? Кем төшеп кала? 0,8 балл белән китә киләсе команда. Айбас нәрсә булды? Барысына да штраф диләр монда. Тагын берәр мәзәк укыйбыз. Әлмәт шәһәре әйдәгез. Мин селкенмичә ятам, мине берде великан. Рәхмәт, арышмайы. Эх, сез матур кызлар, ник шаяртасыз? Сезгә бит мыек килешми, аңламыйсыз. Татар Тим. Таиланд халкына багышланган җыр. Нәрсә булды сиңа бүген? Кичә генә малай идең. Булды, штраф. Илназ Софиулинга күңелсез булсын әле, бераз гына. Әлмәт, рәхмәт. Әлмәт. Гафу ит, Илназ, Әлмәт китте 0,8 балл белән. Һәм инде финал, дуслар, әйдәгез алкышлыйбыз командаларны. 2 генә команда калды. Кемдер хәзер җиңә? Башлый арышмайы. Бәхеттә, шатлыкта, исәнлектә, саулыкта, яши Рустам Миңнеханов тазалыкта, байлыкта. Үзләдем, өемне мин үзләдем, балкырты мине чакты, күзләрем минем шеште, шуңа үзләдем. Татар Тим. Тарихи җыр. Син минем соңгы туктамышым син минем. Идегәй килеп җитте дә хан идең, битте китте. Я встретил тебя, субханаллах, увидел тебя, альхамдулилlah, ты будешь моей, иншаллах. Проблема булмас, мин бит мулла. Татар Тим, котлыйбыз. Музыкаль биатлон бәйгесенең җиңүчесе Татар Тим. 1 балл һәм инде арышмайы 0,9 балл. Рәхмәт командаларга. Бәлки аларны чыгарырбыз? Юкмы? Чыгарабыз. Командалар, чыгыз әле сәхнәгә, кая качтыгыз сез? Алкышлар астыннан әлбәттә, дуслар. Командалар сәхнәгә. BBK, арышмайы, Шүпрә, Әдемхи һәм Татар Тим командалары сәхнәгә чыга. Чөнки хәзер без нәтиҗә ясыйбыз. 2 бәйге үтте. Баллар шутланган. Менә мин карыйм. Там күренеп тора. Калганнары ашарга киткән бугай. Менә. Әйдәгез, командалар, сез кайда? Команда кулис артында. Сәхнә артында кем бар? Командаларны куып чыгарыгыз, зинһар өчен. Так, BBK монда, Шүпрә монда, арышмайы монда, Татар Тим монда. Кемдер җитми, дуслар? Кем җитми? Әлмәт, әлбәттә. Әдемхи! Сез кайда? Ярый, дуслар, алар килгән вакытта мин тиз генә нәтиҗәләрне әйтәм. Балларны шутладылар һәм инде
ширек финалның бірінші ойынында менә шундый нәтижелер. 5-нче урын 4,6 балл белән Арыш Мая командасы яулый. Так. Туктагыз, дөрес шутланган микән бу? Арыш Мая безнең финалда булды бугай бит, әйме? Монда 0,6 балл гына куелган. Гафу итегез, дуслар, дөрес шутламаганнар бугай. Хәзер мин итеп куйм әле. Әлегә командаларны көткән вакытта мин тиз генә партнерларга рәхмәт әйтәм. Так. Безнең генераль партнерыбыз Хәзинә Тур. Сез ял итә беләсезме? Әйе, шәп. Хәзинә Турга мөрәҗәгать итегез. Татарстанда, Башкортстанда, Россия ва дөнья киңлегендә Хәзинә Тур сезнең белән булыр. Хәзинәтур.рф сайтында тулырак мәгълүмат. Әйдәгез, алкышлар бирик пока командаларга. Бәлки бу бәлки генә пауза булгачтын, бәлки жюри әгъзалары берничә сүз әйтердер. Менә шундый вакыт бар. Берәр кем тәбриз. Юкмы сүзең? Син бармы сүзең? Әйдә, берничә сүз әйтеп. Узале. Рәхмәт, Руслан. Сиңа рәхмәт. Миңа бик ошый бүгенге уен. Һәм менә безнең алда утыралар, мин карыйм, төрле төбәкләрдән килгән безнең татар яшьләре. Аларга алкышлар, аларны каршылыйбыз безне Казанда. Һәм менә Рамил командасына зур респект. Татар КВН үстерәләр. Төрле районнарга чыгалар, менә төбәкләрдән командалар изиләр. Шуңа күрә утырып көлеп кенә тормагыз, яшьләр, үзләрегезнең төбәкләргә кайтып җиткерегез. Татар КВНның географиясын киңәйтергә кирәк һәм үстергә кирәк. Менә шундый киңәш. Сана бетерделәрме, Руслан? Сана бетерделәрме? Белмим. Сөйлә. Син бит матур сөйләшәсең. Әйдә, сөйлә, мин. Безнең күп кенә проектларда. Гафу ит, тәбриз, тагын берничә секунд. Ярар. Беләсезме, мин сезгә сер ачырга тиеш. Руслан һәр вакытта да уен алдыннан миңа үзенең татар текстын күрсәтә, алып бара торган. Һәм ул коточкыч. Анда бик күп хаталар. Үзе дә җүнләп сөйләшә белми, шуңа бик каты дулкынлана. Нәрсә сөйлисең син? Мин ишетәм. Все, булды бугай, бу дуслар. Рәхмәт, тәбриз, зур рәхмәт. Киттек, дуслар. Нәтиҗәләр шундый. 5-нче урын 4,8 балл җыйды безнең ул команда. BBK Яршаллы. Юк, 4-нче урын булды бу дуслар. Гафу итегез. 3-нче урында 2 команда 4,9 балл җыйды. Алар Арыш Мая һәм Шүпрә командалары. 2-нче урын 5,8 балл җыйып Әдемхи Әлмәт шәһәре. Һәм инде уенның җиңүчеләре максималь 6 балл җыйган команда Татар Тим. Менә шундый нәтиҗәләр, командаларга зур рәхмәт. Әйдәгез, тагын бер тапкыр алкышлап аларны сәхнә артына озатабыз. Зур рәхмәт, командалар. Сау булыгыз. Шулай итеп, дуслар, без 2-нче уенга күчәбез. Шуңа күрә алкышлап мин сәхнәгә 2-нче уенда катнашучы командаларны чакырам. Әйдәгез, дуслар, каршы алабыз. 2-нче уенда катнашучы командалар сәхнәгә. Әйдәгез. Каушамагыз. Көчлерәк алкышлар. Күргәнегезчә, 2-нче ярым финал, ширек финалда 4 команда катнаша. Әйдәгез, алар белән танышып үтәбез. Безнең беренче булып Казан сәүдә икътисад көллияте кызлар КВН командасы. Мәскәү шәһәреннән килгәннәр Понаехали КВН командасы. Орша шәһәреннән Казан арты КВН командасы. Һәм инде Казан федераль аграр университетынан Әкәмәт КВН командасы.
Менімше шулай ғадеттегіше сөздеріне ейтірге керек. Командалар, біз болдырабыз! Зур рәхмет, командаларыны сәхне ортына ұзатабыз. Алар әзірленәләр бірінші бәйге. Шулай достар, бұл ойында екі бәйге. Сәлемләу бәйгесі һәм музыкаль биатлон деп атала ул. Командалар жырлыйлар бізге мәзәк жырларын. Ярый, бірінші команда әзір қызлар командасы, шуңа күрә алкышлап каршы алабыз. Қызлар КВН командасы. Күчлерәк, дуслар, күчлерәк. Алкышлыйбыз. Рәхмәт. Микрофонны җимереп ташларга бик тә тели. Мин телем бал, мин телем май, мин телем яры финал. Мин телем буквен белән сине, аяктан егырга. Бездә кызлар күп. Салып 4 штук. Бездә мәзәк күп. Новышлай уйлыйбыз. Сезон ачылышы. Айваз Садыров, сәлам. Ш хәрефе туйдырды. Ләкин бездә түгел. Мин алтын матур чәчәк. Мин алтын матур чәчәк. Так, стоп, кызлар җитте. Сез бу юлда минсез башладыгызмы? Сөйдә, танышырга вакыт җитте. Бу Рүзәл. Эй, мин Гүзә. Ну тавышың буенча син Рүзәл. Бу Кристина. Ул безгә Чебоксар шәһәреннән килгән. Кристин, почему ты переехала? Я с парнем рассталась. Мы расстались с тобой в Чебоксар. Ярар, аңлашылды. Сезнең алдыгызда кызлар КВН командасы. Башлыйбыз! Хәерле кич, кадерле тамашачылар. Хәзер күз алдыгызга китерегез, Мулла татар җырчысына исем кушканда менә шундый хәлгә дә юлыгырга мөмкин. Радикул Акшин, Элвин Грей, Радик. Безнең командада менә шундый хисчән кыз бар. Исәнлек асаллыкка исән булырсың, мине башыңа ортам, ичеңә ортам, аяңа ортам, әле скорый чакыра кирәк, инде монда скорыйга да вакыты җитте. Мулла кирәк монда, бисмиллахи, мулла, бисмиллахи. Әбисе анагының вейп тартканын күргәч. Ну, улым, молодец. Наконец-то мучай агырга өйрәндем бит. Аллага шөкер, Аллага шөкер. Әби стоматолог та. Төкерегез. Бисмиллахиррахманиррахим. Сез беләсезме, менә куртканы киясен дә, аның кесәсендә күп акча чыга. Әйдәгез бер шундый ситуация карап китик. О, Есум, нормально. О, 1000 сум, нормально. Менә сезгә номер, минем куртканы бирсезләр. Пожалуйста. Хәзер күз алдыгызга китерегез, Мишәр Чёрная пятницада. Ого, перила нормально. Yaxshi булды. Чыгышыбызны менә буларның сүзләре белән битерәсе килер. Мишәр Акбар чәчләр үзәген ишәр. Сезнең белән кызлар КВН командасы иде. Рәхмәт. Кызлар КВН командасы Казан сәүдә-икътисад көллияте администрациясен
рәхмәтен білдірі. Яғни директор Савченко Радия Фатых қызына, шулай ук тәрбие эшләре буенча директор урынбасары Данилкин Всеволод Дмитрий улына, социаль педагог Багауддинова Елена Виктор қызына һәм өстәмә белем бирү буенча педагог Софиуллина Гөлшат Наил қызына рәхмәтен әйтә. Без дә инде әлбәттә алкышлыйбыз, рәхмәтләрне әйтәбез. Дәвам итәбез, дуслар, безнең генераль партнерыбыз Хәзинә Тур. Сез ял итә беләсезме? Әйе, шәп. Хәзинә Турга мөрәҗәгать итегез. Татарстанда, Башкортстанда, Россия ва дөнья киңлегендә Хәзинә Тур сезнең белән булыр. Хәзинәтур.рф сайтында тулырак мәгълүмат. Шулай ук яхшы кайф бездән башлана. Һәр иртәңне Уян Татар 7:00 агентлары белән башлап җибәр. Бүреләр белән бию тапшыруында шаяру атлантларының пранк осталыгын тыңла. Гөлназ Сәфәрова белән халык мәхәббәтен яулаган хитларны музыкаль каймак хит парадында ишет. Бу һәм тагын күп кенә кызыклы тапшырулар Татар радиосында 105 FM дулкыннарында. Дәвам итәбез, дуслар, киләсе команда ерактан килде, Мәскәүдән. Исеме дә шундый аның. Понаехали. Каршы алабыз. Сәлам Казан, сәлам Акбарс. Һәм без килдек Мәскәүдән, һәм без башлыйбыз. Şarkılar yaşaydık, gülerdik, eyde utqa girdik. Selam Kazan. Сәлам егетләр, сәлам кызлар. Егетләр, нәрсә бу? Без Мәскәүчәрәк күренергә тиешбез бит инде ничек тә. Үзебезнең толерант икәнлегебезне күрсәтмәкче. Толерантность! Әйтәм, Винарис инлеге җырына чыктыгыз. Алай дәргә ярамый. Булай чыгарга ярыймы? Әйдә, Мәскәүчә башлыйк әле, а? Let's go! Белгәнегезчә, авылда хәбәрләр бик соң гына барып җитә. Булды, хатын, мин китәм. Кайда тагын китәсең инде, җаным? Анджелина Джоли иреннән аерылган, шуның янына китәм. Убитига карамаячак та, җаным. Ничек карамасын? Алтын куллар, тимер аяк, бакыр кулак. Ничек карамасын ди? Моторым, син бит авариядан соң шундый роботка әйләндең. Ничек сине бит металлоискательный аэропорттан чыгармыйлар? Җәяү барам. Җәяү? Соң убитирак, диңгез, море аша барырга кирәк. Әллә хатын син җүләрләндең инде. Тышта бит кыш, бузлар туңды бит инде. Минем нәрсә? Балыкка кыш көне барганым юк, что ли? Тинтә. Нәрсә сөйлисең? Улам, чык әле, чык. Әнә тиң нәрсә ди? Анджелина Джоли янына барам. Әтә мин синең белән барамын. Әйдә улым, комплект булып барырбыз. Җаным, мәхәббәтем, кая киттең инде? Күрше, нәрсә булды тагын? Ирем кая китте бүген? Анджелина Джоли янына китте. Борчылма, күрше. Мин бүген сиңа Брэд Питт булырмын. Күзлегеңне генә сал, яме? Мәҗлестә хәер таратканда. Бирегез әле барысында.
Мынцы сиңа, мынцы сиңа, мынцы сиңа, мынцы сиңа, мынцы сиңа. Жибер, сабын белән бирмен. Яңа гына сайланган АКШ президенты Дональд Трамп Татарстанда. Әйтегез әле, каршы алабыз барыбыз да. Hayırlı kech, qadrli tatarlar. Men tatarlarni bik nik yaratam. Ne için? Çünkü men o'zimda ozgina mishar, ozgina boshqirt, ozgina salqan. G'afur etingiz. Bilasizmi? Amerikada da, Tataristonda da bik ko'p shtatlar bor, shtatlar. Mesela, например, Alabama sizde, bizde Alabama. Sizde Utah, bizde Utah. Sizni hürmet edip Utah deyip atadık. Hem sizde var Agirci. O ne kadar Irak'ta, очень Irak'ta uğraşkan. Şuna göre biz sizge, Agirci'ge, o'z shtatımızın ismini berdik. Connecticut deyip. Bek zo'r rahmat, men ozgina o'ynay boshladim. Xushag'az ketarga kerak. Qadrli do'stlar, mana biz endi Moskvadan kelib, moda turunda bir narsa aytmisha keta olmaymiz. Qarag'iz, tipичный moskovskiy tatarin Denis. Aning bek modniy soqoli bor, u baribir shopqa yuri. Ham qarag'iz, shohli yigiti Ruslan. Anga baribir u yurmay. Rahmat. Мин де йөрим. Понаехали КВН командасы Татарстан Республикасының премьер-министры урынбасары, Россия Федерациясының Татарстан Республикасы буенча вәкиле Әхмәтшин Рауил Калимулла улына рәхмәтен белдерә. Без дә инде алкышлыйбыз әлбәттә, онытмыйбыз дуслар. Партнерларыбыз яшьләр яңалыклары медиа порталы studprof.rf. Яршаллы республика Россия яшьләренең иң якты мизгелләрен саклыйбыз. Studprof.rf вакыйгаларны безнең белән күзәт. Шулай ук Казанда кайда ял итәргә, ничек күңелле вакыт үткәрергә без беләбез. Выбирая журналында Казанның күңел ачу урыннары һәм аның мәдәни тормышы турында мәгълүмат тупланган. Бары тик якты мизгелләр һәм кирәкле сайтлар. Выбирай. Рәхмәт. Дәвам итәбез дуслар, киләсе команда Оршадан, Орша шәһәреннән Казан арты дип атала ул. Әйдәгез, каршы алабыз. Salam Kazan! Unut мәшәкатьләреңне, unut инде беразга. Дусларым, матурларым дип килеп кирдең жюрига. Утыр инат шул урында, пока шәкүр югында. Так. Стоп. Карагыз, нинди хәл бу? Сезнең бит бер генә минутка да үзегезне сәхнәгә чыгарып җибәрер хәле юк. Аңламыйсыз, без бит монда Орша данын якларга килдек. Бит инде белгәнегезчә, Оршадан бөек Тукай кебек шәхесләр чыккан. Минем исемне дә Орша тарих китабына язып куярга кирәк. Башта исемеңне кибеттәге әҗәт китабыннан сыздыр. Стоп, карагыз әле. Без бит музыкаль команда. Әйдә бер җырдан башлыйбыз. Айынылыкка җөшче белән барган идек. Айынылыкка җиләккә, адашты да гомерлеккә, бәхете салды йөрәккә. Эх, җиләкле җәйләренең уныта алмамын ямын.
Ятыядыр урманда аю минем дошынымда. Стоп! Не эшлисең? Монда беләсеңме? Күпме тещалар килеп утырган булырга мөмкин. Бер шуңа минеке точлы утырмый. Син нәрсә көләсең? Бер жарыска төшкәне. Кеше яшьтән аллергия булган күрше фәнистә, шуңа күрә алма түгел ашаган гөлкә бездә. Эх, алма, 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 алма булган пирогта, хәзер күрше фәнис ята кара салкын морыкта. Нинди хәл бу? Нинди җыр бу? Син нәрсә көлеп торасың? Нигә син җырламыйсың? Җырлый белмисең? Ник җырлый белмәгәч, нәрсәгә дип сәхнәгә менгән соң ул? Линар яшыңа ярый, миңа ярамыш толе. Так. Җегетләр, тәмам ашуны чыгарды. Чыгарып атыгыз әле моны сәхнәдән. Руслан, кеше тойдырдың ди. Чыгып кит инде, пожалуйста. Динар! Юкка чык, күземә күренмә. Аллага шөкер, бер тилегә кимеде. Ник монда торасың әле, пока минем янда. Кара, син минем белән бәхәсләшергә чыктыңмы? Или җырларга чыктыңмы? Җырла. Айнар итеп шәй салмагач әби буламын юл. Айнар итеп шәй салмагач әби буламын юл. Авызыңны пешермәгәч кызык буламын юл. Авызыңны пешермәгәч кызык буламын юл. Ой, стирдәр иттәем дә, ой, стирдәр иттәем. Сәлфәт, ну пешерә бит. Тукта. Беләсезме нәрсә? Аңладым мин. Безнең командага хатын кыз кулы җитми. Проблема юк. Так, Динар. Нәрсә бу? Кеше күргәч бар чыгарып ат моннан. Мин сезгә нормальный, реаль кыз турында әйтәм. Беләсезме? Бүгеннән башлап безнең командада бер кыз чыгыш ясаячак. Каршы алыгыз, Җәмилә. Карал, Җәмилә. Безгә бүген жюрины шаккаттырга кирәк. Айваз, мин синнән бала көтәм. Алай түгел инде, син нәрсә? Син эшлисең. Җәмәгать, булмый сезнең белән. Әйдәгез, мәзәкләргә күчик. Һәркемнең дә шундый ситуация булганы бардыр. Кафега керә, һәм кулына кайнар чәй ала, һәм үзенең өстәле янына алып бара. Карап бетик. Абый, пирожкигызны оныткансыз. Малай мәктәптән бирле тибеп кайткан таш кисәген хушлаша. Ну карама инде миңа алайды. Мин сине үзем белән ала алмыйм. Мине идәгеләр аңламаячак. Теге юлы консерва банкасын алып кайткач та күпме тавыш чыкты бит. Эй, sana! Абый, сдачагыз калган. Хатыны иренә машинасын парковкага куярга ярдәм итә. Әйдә, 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 әйдә. Әйдә, әйдә. Әйдә, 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 әйдә. Әйдә, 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 әйдә. Әйдә, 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 әйдә. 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 Әйдә, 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 әйдә. Әйдә, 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 әйдә.
Оршадан Қазан арты КВН командасы. Исеменә қарамағыз. Біз әр вақыт алда. Қазан арты КВН командасы рәхмәтләрен Орша муниципаль районы башлыгы Нуриев Илшат Габделфәт улына һәм Орша муниципаль районы башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Гарифҗанов Рамил Илгиз улына җиткерә. Без дә инде әлбәттә алкышлыйбыз аларны. Зур рәхмәт. Партнерларыбыз Ривьера, дөньяның иң зур аквапаркларының берсе Ривьера. Күп төрле күңел ачу чараларын тәкъдим итә. 50 аттракцион, экстрим таулар, King Spa зона, аквабар, серфинг өчен уникаль җайланма һәм дайвинг мәктәбе. Ривьерада ләззәт диңгезенә шум. Шулай ук рәхмәтебезне игъанәчеләребезгә белдерәбез. Все свои лаунж кафе бары. Барлык тамашачылар өчен ташлама гамәлдә бүгенге уен билеты белән килсәң 15% ташлама синеке. Адресы Пушкин урамы 1-55А. Яны көтеләбез дөньяны туздырабыз. Әтияни танышыгыз бу Илдар. Без аның белән өйрәнешергә җыенабыз. Ey, татар жігіті екеніз. Исәнмесіз? Бу нинди ошейник? Ошейник ябыга торган. Ябыга торган? Братан, ул сиңа вообще ярдәм итми. Аны менә байтырып кысарга кирәк, бәлки вообще ашамассың. Җитте. Син нигә аны тотып торасың? Кызлар егетләрне һәр чакта да қолда тотарга тиеш. Алай сатыт. Давай монда экстремальсыз гына. Сезнең каршыгызда Казан дәүләт аграр университетының Әкәмәт КВН командасы. Китте! Зомби апокалипсис аграрныйда булган булса, менә нәрсә булыр иде. Йыкты бу колхоз бәрәңгесе. Уф, сөйләмәде. Иртәгә әле шигендергә. Çiçekleri sine bile gidemeyin. Çalmadan çaplarında katarım. Авылда булган хәл. Улым, әйдә ашарга. Улым, әйдә ашарга. Улым, нишисең син? Улым, нәрсә булды синең белән? Улым, манекен челлендж ясыйм бит. Нинди манекен челлендж? Чыгыракла бабаңны шулай паралич суккан шайтанлар димени. Уятсыз. Çiçekleri sine bile gidemeyin. Çalmadan çaplarında katarım. Романтик пар паркта йөри. Ой, моторым, кара инде мотор погода. Карлар ява. Тышта менә минус 30 градус булса да, миңа синең белән шундый җылы, шундый рәхәт. Яратам инде мин сиңа шулай саф һавада йөрергә. Так то син квартираны сатып эчмәгән булсаң, һаманда җылыда торган булыр идек. Алкаш хәшәре. Çiçekleri sine bile gidemeyin. Çalmadan çaplarında. Ашта булган хәл. Җитте, алып кул уя әйберләреңне вообще. Çiçekleri sine bile gidemeyin. Çalmadan çaplarında katarını güdemeyin.
Күз алдыңызға китерегез. Әни улын стрелкаға жибермәгән. Нәрсә, нык серьезно, что ли? Олар ничәү? Унау. Ә сездекеләр? Бишәү. Ярар инде бар. Хәтта туктале. Ярдәм кирәкме? Кирәк. Алло, Ландыш, давай тешләреңне сал, ыклауларың ал, яшәк тишкә төшәбез. Давай, киттек. Бак булын, чәчәкләре сиңа бүләк итәмен. Шауларын, шакларында катарыңны көтәмен. Кадерле жюри әгъзалары, менә инде тышта суык, менә әле бу көннәрдә нык суытып җибәрде. Һәм инде безне бу уенга җибәр алдыннан Тулай Турабыгызның комментаторы былай дип әйтте. Бүген җиңмәсәгез, общагага кертмим диде. Тышта суык. Боз. Әкәмәт КВН командасы. Рәхмәт. Рәхмәт, дуслар. Бак булын, чәчәкләре сиңа бүләк итәмен. Әкәмәт КВН командасы үз рәхмәтләрен Хусаинов Раил Камил улына, якын дустыбыз, деканат вәкиле Гөлнара апага бер уенны да калдырмыйча безгә җан атырга йөргәннәре өчен белдерә. Һәм Мустафин Әнәс Әмин улына командага һәр вакыт материал ярдәм күрсәткәне өчен рәхмәтли. Тагын безгә ышанып хөрмәт итеп уенны карарга килгән Сержанов Игорь Михаил улы, Галиев Роберт Тимирхан улы һәм инде командага илһам китергән өчен Хатимов Салават Хамид улына зур рәхмәтләр. Һәм мактанасыбыз килә, бездә иң шәп җанатарлар дип язалар егетләр. Шулаймы? Шулай, дөрес. Ярый, дуслар, моның белән беренче бәйге тәмам. Шуңа күрә әйдәгез командаларны сәхнәгә чакырабыз. Алкышлыйбыз, командалар сәхнәгә. Алар чыккан вакытта мин әлбәттә инде партнерларга рәхмәт укып алам. Чын татарлар өчен Абау яшьләр бренд киеме. Абау бренд дизайнерлары милли татар гореф-гадәтләрен заманча яшьләр киеме белән берләштерә. Ә инде өчпочмак сурәтләнгән толстовка хәтта безнең республика президенты Рөстәм Миңнеханов һәм татар эстрада йолдызлары күңеленә хуш килде. Меңләгән кеше безне креатив һәм сыйфат өчен сайлый. Абау, үзебезнеке яхшырак. Монда киенүчеләр таң калган, чөнки бренд Made in Татарстан дип язалар алар. Рәхмәт әйем, алкышлар өчен. Дәвам итәбез, дуслар. Дәвам итәбез, без карыйбыз хәзер жюри әгъзаларына. Сез әзерме? Чыгышны бәяләргә. Димәк, максималь 5 куерга була, максималь балл. Беренче булып безнең сәламләү бәйгесен башлады. Кызлар КВН командасы. 5, 4. Бер бишле калганнары 4ле. Аннан соң Мәскәү шәһәреннән Понаехали КВН командасы чыгыш ясады. 5, 4. Бер 4ле калганнары 5ле. Шуннан соң Казан арты Арча шәһәре чыгыш ясады. Барлык жюри әгъзалары да максималь балл 5ле куялар. Һәм инде сәламләү бәйгесен тәмамлады Әкәмәт КВН командасы. Шулай ук максималь баллар 5леләр генә. Ярый, дуслар, минемчә икенче бәйгегә күчергә мөмкин. Сез әзерме? Шулай ук, дуслар, гадәттәгечә беренче уендагы кебек музыкаль биатлон бәйгесе. Һәрбер команда 2шәр мәзәк рәвешендә ясалган җыр җырлый. Без инде аны бәялибез. Бер артлы төшеп калалар командалар. Әйдәгез башлыйбыз. Кызлар беренче булып укый, алкышлыйбыз без. Хәерле кичләр. Китай заводында эшләү принцибы. Каз канаты кат-кат була, пуховикка тиз тула. Әллә күрмим яуган карларыны да, җитәкләшеп барган парларыны да, бүген минем күзлек өйдә калган, сваркага ялгыш каралган. Рәхмәт, кызлар, Понаехали.
Хәерле кичләр тагын бер тапкыр. Хәзерге заманда кызлар ничегрәк бизәнә. Йолкы әле кашларыңны, карандаш бит бар әле. Сыйыр сауганда жырларга ярата торган доярка. Җиленнәр, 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 сөте бик күп күренә. Рәхмәт, понаехали, Казан арты. Қайын ауған, қайыны ауған, тұрмышым юлларына, ипотека түләбі болмай, қалыр улларыма. Бик популяр жыр. Туқта яңғыр яума әлі, кише манту ясадылар аңла әлі. Рәхмәт, Казан арты, әкәмәт. Дусларым, матурларым, кеттік. Подружкаларның бір-бірсіне жырлай тұрған жыр. Минем белән барасыңмы, йомышымны үтәргә, янарымда калырсыңмы, ишек тотып торырга. Алма берле, алма чәчәге тирле, башкаларга күздә салмыйм, суққыр калганнан бирле. Рәхмәт, әкәмәт, жюри әгъзалары нәрсә әйтер, кем төшеп кала яки штрафка җибәрәбезме? Берничә команданы. Рамил? Микрофон белән. Штрафка безнең баралар. Кызлар һәм понаехали егетләре. Без алкышлыйбыз, әлбәттә, кызлар, понаехали, берәр җыр гына җырлыйбыз, берәр мәзәк, әйдәгез. Ник ирләрнең сөяркәләре барлыкка килә? Наверное, потому что минем хатын лохушка. Кызлар темасы булды бу. Понаехали, әйдәгез. Шушы ук теманы продолжать итәбез. Ире хатыны белән бик каты талашканнан соң. Сөяркәгә барам әле. Сөяркәгә барам әле. Хатыным мазга әшерә, ял итеп кайтам әле. Хатыным мазга әшерә, ял итеп кайтам әле. Нәрсә? Дип әйтәбезгә жюри әгъзалары. Тагын бер штраф. Ярыймы? Мин белмим, ярыймы? Ярый, әлбәттә. Бармысың тагын бер? Тагын берәр мәзәк бар. Әйдә, тыңлап китик, әйдә. Тагын берәр штраф. Кызлар. Еревандагы диңгез. Әрмән диңгез, ой чәчле диңгез. Рәхмәт, понаехали. Йөрәгеңә якын китермә, әйдә. Ничек жыртылмасын трусик күп борчак ашаганнан. Шундый Мәскәү темалары, дуслар. Әйе, Мәскәү темалары шундый бугай. Рәхмәт, Мәскәү. Понаехали командасы. Понаехали, уехали булды бу, дуслар. Алкышлап озатабыз команданы. Дәвам итәбез. Һаман кызлар, әйдәгез кызлар. Адам жыры. Кайсы кабырга, кайсы син, айыра алмыйм, тик торам. КВНщиклар перспективасы. Тамада. Рәхмәт, Казан арты. Фонтанға керіп құйынған, иртәндән айнымаған, әллә қаян күрініп тұра, үйден хатыны қуған. Гади генә түгел, минем сөйгән ярым, исеме Илдар һәм бар сакалы. Рәхмәт, әкәмәт.
Үш пышмақны түгәрәкләп, өлеш итеп саталар. Эх, дәрт бар иде, аптекалар ябық иде. Менә шулай. Нәрсә әйтәсез? Қызғанышқа қаршы қызлар. Кызлар, зур рәхмәт. Финал, дуслар, алкышлыйбыз командаларны. Казан арты һәм Әкәмәт финалга чыктылар. Әйдәгез көчлерәк, көчлерәк. Жәлләмибез көчләрне. Башлый Казан арты, әйдә. Безнең инешнең ярында 5 канатлы карлыгач, сезгә бу сәер тоеладыр, Чернобыльдә булмагач. Свингер. Миңа карама. Ни белмим. Каушатасың. Каушама хәзер. Свингер клубында булган хәл. Берәү, икәү, өчәү, минем белән дүртәү. Мин анда юк. Әкәмәт, әйдә дәвам итәбез. Барам, барам яныңа бүген була, хе-хе. Кая барам мин дус белән бик зур секрет. Сдавать итәбез без хәзер цветмет. Монда инде барысы да аңлашылды, Әкәмәт 1 балл. Шулай иттереп, музыкаль биатлон бәйгесендә җиңде Әкәмәт. Алкышлар. Кая китәсез, дуслар? Әйдәгез алкышлар астыннан барлык командаларны сәхнәгә чакырабыз. Икенче уенда катнашкан командалар сәхнәгә чыга. Алар чыккан вакытта мин тиз генә мәгълүмат укып алам. Безнең игенәчебез, икенче музыка ярымы? Безнең игенәчебез Фан 24. Казан шәһәренең күңел ачу үзәге. Бер түбә астында 30дан артык күңел ачу ашарасы, боулинг, бильярд, автодром, караоке, клублар, 5D кинотеатры һәм башкалар. Тәүлегенә 24 сәгать буена сезнең өчен ишекләр ачык. Бары тик керү өчен генә түләргә кирәк. Тулырак мәгълүмат fan24.ru сайтында. Командалар чыкты, без аларга алкышлыйбыз инде, әлбәттә, алкышлар бирәбез көчле иттереп. Димәк, минем ничек башта мин нәтиҗәләрне әйтәмме, яки сез сүз әйтәсезме? Башта сүз? Сүз? Ярый, әйдәгез башлыйбыз. Жюридан сүзләр алкышлыйбыз. Рамил Агдеев башлый. Рамил, әйдә. Беренчедән инде бик зур рәхмәт әйтәсе килә барлык командаларга. Бик зур рәхмәт. Монда кайдан гына командалар юк. Мәскәү, Буа, Әлмәт, Чаллы. Әйдәгез әле көчле алкышлар барлык КВНщикларга. Әлбәттә инде менә безнең татар КВНы үсә бара. Менә безнең монда Казанда үтә торган КВН менә югары лига дип атала башлады. Һәм инде менә без ярым финалны һәр вакыт Чаллыда үткәрә идек. Хәзер инде менә бу елдан башлап без ярым финалны шулай ук Казанда, шулай ук МС Агбар залында үткәрәбез. Күрешербез тагын бер тапкыр, дуслар. Инде Ярчалы шәһәрендә, Әлмәт шәһәрендә, Буа һәм Арчада без зональный лига ясыйбыз. Менә шулай иттереп командаларны күбәйтәбез, КВНны. Һәм татар лигасын үстерәбез. Әйе. Менә шулай шундый эшләр безнең менә киләчәктә, Алла бирсә, барысы да безнең булып чыгар. Бик зур рәхмәт, дуслар. Бик зур рәхмәт килгәнегез өчен. Рәхмәт сиңа, Рамил, дәвам итәбез. Шулай ук әйтәсе килә иде. Камил бүген безнең кунакта, Уфа шәһәреннән Камил Сиразетдинов. Әлбәттә инде Камил белән бергәләп Башкортстанда дагы татар КВНын башлап җибәрербез. Зур рәхмәт.
Давам итербез, давам итербез. Рәхмәт, дәвам итәбез. Татар малай, дөресме? Әйдә, Ринат, сиңа сүз. Беренче татар Бэтманы Ринат Галиәхмәтов. Дусларым, матурларым. Хәерле көн, хәерле кич. Беренчедән инде КВН уенчыларга әйтәсем килә. Номерларыгызны язганда әзрәк ничек дип әйтим соң, модада булган әйберләрне затрагивать итегез, чөнки ул кызык. Актуаль. Хәзер әйтеп китәм бөтенсен. Әкәмәт командасы. Менә сезгә 5 балл, молодцы әйме. Кызлар әзрәк кирәк. Татарча кирәк әзрәк, әйе. Гомумән инде чакырганга бик зур рәхмәт барыгызга да. Калган укырсыз язармын Инстаграмда. Әйтәсез калды. Язылыгыз миңа, әйме? Рәхмәт. Эй, дуслар, татар малайга язылыгыз. Минем дә шундый никнейм, бәлки миңа да язылырлар. Рәхмәт, Ринат. Дәвам итәбез. Сүз Тәбрис. Тагын әйтәсеңме? Тәбрис Яруллин. Мин әйткән идем инде. Мин беләм. Ну, нәрсә дип әйтим? Икенче Татар КВН-ын бик яратабыз. Бик теләп киләбез. Үзегезнең дусларыгызга да әйтегез, килсеннәр, менә ярым финалда күрешербез, Алла берсә. Чаллы егетләренә аерым респект һәм рәхмәт. Амин, амин, шулай булсын. Дәвам итәбез. Фәридә Якуповна, каршы алабыз. Татар КВН-ның әнисе. Миндә бер сүзне булыр, афәрин, сөендердегез. Рәхмәт, рәхмәт. Сираздинов Камил. Каршы алабыз. Уфадан килгән кунак. Хәерле кич, хөрмәтле татарлар, якташлар, казанлылар. Шуннан да татар КВН белән мин уже 15 елдан артык дуспыз. Чөнки университетта укганда Фәрида апа инде КВНнар оештырып, КВНнарда катнашып, педуниверситетта укганда йөри идек. Суенчакта 10-15 ел элек. Хәзер шулай ук КВН белән, татар КВН белән, Рамилләр белән элемтәне һәр вакыт тыгыз элемтә турабыз, дуспыз. КВНны поддерживать итәбез. Һәм инде нәрсә әйтәсе килә, татар КВНнан башланды минем бизнес. Чөнки татар КВНда катнашып, активлыкка өйрәнеп, организационный оештыру эшләренә, бизнеска да бик зур файдасы тиде. Шуңа да татар КВНда катнашыгыз, татар КВН бергәләп үстерик, без булдырабыз. Рәхмәт. Рәхмәт. Илнас Сафиуллин. Рәхмәт. Барыгызга да хәерле кич. Рәхмәт командаларга, бүгенге юморыгыз белән безне барыбызны да җылыттыгыз салкын кышкы кичтә һәм барыгызга да уңышлар. Уенның беренче өлешендә булган командаларга да кул шавып алыйк. Бик күңелле, кызык, матур булды һәм күренеп тора, полуфинал бик көчле булачак. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт сиңа, Илнас. Айваз Садыров. Тагын бер кат кичләрнең хәерлесе, биредә утыручы КВН сөючеләргә һәм әлбәттә командага, оештыручыларга. Беренчедән минем 2 яңалыгым бар. Беренчесе әти булам икән. Бүген генә белдем. Һәм шулай арчаларга бәйле яңалык, арчаларның свингер клубта йөргәнен белмидем әле мин. Ну, кайыр вакыт шаккат торасы егетләре. Миндә булган юк әле. Нәрсә әйтәсе килә? Дөрестән дә безнең татар КВН узган уенда Казакъстаннан кунаклар чакырган иде. Карап торам да, берни дә Казакъстаннан калган төбәкләрдән безнең илдән булмаган КВН уйнаучылары безгә кирәкми, үзебездә дә көчле һәм үзебезнең уенчылар да чын мәгънәсендә кемнәрдәндер үрнәк алмыйча уйнарга, шаярырга бик махирлар дип әйтим әле. Әйтәсе сүзләр тагын шелтәгә кагылыр, чөнки узган тапшыруда да әйткән идем мин аны, бигрәк тә менә беренче уенда уйнаган уенчыларга тагы бер кат кабатлап әйтәсе килә, монда күпчелек шаярту алдан язылган һәм менә шушы язылганнан соң тагы бер кат яңгырашын, җөмлә төзелешен тикшереп чыксыннар иде командалар. Без татар телен
татар милләтен пропагандалабыз. Шуңа күрә сәхнәдән командалар әзерләнгәндә аларның чын мәгънәсендә татарча яңгыравы, чын татарча яңгыравы бик мөһимдер. Бер дә алмаса Тәбризгә килеп китә аласыз, Улы Русланның текстын редакцияле, бәлки сезгә дә бушка әлеге гамәлне эшләр. Бәлки бушка. Бәлки бушка. Шулай ук тагы бер генә фикер, чыннан да без уйныйбыз, Салават әйтмешли, уйнарга өйрәнәбез һәм Алла берсә менә КВН-га Путин килгән кебек, безнең татар КВН-ында да Миннеханов киләсе көннәр бар әле. Зур рәхмәт барыгызга да. Амин, амин шулай булсын. Дуслар, тагын бер яңалык миннән 17 декабрь көнне 1 каналдагы югары лига чемпионы Төмән шәһәреннән Союз командасы Уникс концертлар залында зур сольный концертларын тәкъдим итәчәк. Билетларны шәһәр кассаларында һәм kassir.ru сайтында сатып ала аласыз. Көтәбез сезне. Рәхмәт. Килегез дуслар 17 декабрь көнне Уникс концертлар залында. Хәзер инде нәтиҗәләр. Баллар шутланган. 4-нче урын 4,9 балл. Кызлар командасы. Алкышлыйбыз кызларны. Һәм 3-нче урын 5,6 балл. Понаехали, Мәскәү шәһәре. 2-нче урын 5,9 балл. Казан арты, Арча шәһәре. Һәм инде уенның җиңүчеләре максималь 6 балл җыйдылар алар. Әкәмәт Аграр университеты. Шулай иттереп, әйдәгез әле тагын бер тапкыр кабатлыйбыз. 3 команда чыкты безнең финалга, дөресме? Димәк, бу уеннан безнең чыктылар Әкәмәт, Казан арты һәм Понаехали. Беренче уеннан истә калдыр. Кем истә калдырды? Татар Тим. Беренче урын. Аннан соң Әлмәт. Һәм безнең 3-нче урынны 2 команда яулады. Ул да булса мин яздым. Шүпрә Буа шәһәреннән һәм Арыш майы. Дөресме? Арыш майы, дөрес. Шулай иттереп безнең 7 команда финалга чыкты. Ярым финалга чыкты. Дөрес әйттемме? Тагын берәр команданы алабызмы? Булды? Җитте? Алабыз ди Ринат. Бу бөтен жюри әгъзалары сөйләшеп нәтиҗә ясалган ул, юкмы? Или Ринат синең махсус? Аннан соң. Ярый дуслар, моның белән әйдәгез алкышлыйбыз. Жюри әгъзаларын, командаларга зур рәхмәт. Моның белән безнең ширик финалларыбыз тәмам. Килгәнегез өчен зур рәхмәт. Ярым финалларда 2-нче елга көтеп калабыз. Сау булыгыз. Рәхмәт. Яны көтелә бездән, яны туздырабыз. Әтияни, танышыгыз, бу Илдар. Без аның белән өйрәнешергә җыенабыз. Эй, татар жігіті икәнеш. Исәнмесез? Хәзер бергә